яраткан тамашачыларыбыз. Татар эстрадасы артистларының серлерін ашкан шоу-биз тапшыруында сезне сәламлейм мин, Ландыш Нигмаджанова. Бүгінгі тапшыруда Илсия Бадретдинова ни өчен кычыткан үскәнен көтә. Алсу Паракшины тормышында нинди үзгәрешләр булган? Булар һәм башкалар киләсе сәгатьтә. Без башлыйбыз. Алсу Паракшины тормыш иптәше белән гомер итүенә күптән түгел 1 ел булган. Бу вакыйгага бәйләп алар үзләренә элит йортта фатир сатып алып зур бүләк ясаганнар. Мөмкинлекләре булуларына карамастан фатирны ремонтсыз сатып алганнар. Чөнки Алсу бары тик сыйфатлы, кыйммәтле материаллардан үз эшен яхшы белүче эшчеләрдән ремонт ясатырга тели. Шулай ук ябыгу теләге белән Алсу фитнес белән шөгыльләнә башлаган. Бар эшен ахырына җиткереп эшләгән пародистка ябыгу соравына да җитди карашты. Шуңа күрә ул фитнес тренеры яллаган. Нәтиҗәләрдә бар. Алсу 8 кило ярымга ябыккан. Планнарда барлыгы 15 килоны юк итү. Сәбәбе Алсуга аның тазалыгы ошамый. Карашларың әллә нинди, күзләреңдә буялган, зәңгәрлегеңә шаккаттым, синең белән була алмам. Үзеңне егет мин диеп көн саен мактанасың, зәңгәр икәнеңне белән малайлар яратасың. Үзеңне егет мин диеп көн саен мактанасың, зәңгәр икәнеңне белән малайлар Эстрадабызның экстравагант җырчысы Илсия Бадретдинова түземсезлек белән кычыткан үсеп чыкканын көтә. Ни өчен дисезме? Баксан, кычыткан 3-4 сантиметрга үсеп җиткәч, җырчы аларны күп итеп җыя да контейнерларга тутырып суыткычка куя. Аннары ел буе шул кычытканнардан аш пешереп ашый икән. Кычыткан файдалы матдәләргә бик бай. Юкка гына әби-бабаларыбыз үз заманында аны аш-су бүлмәсендә кулланмаган бит инде, дип сөйләде Илсия. Бу атнада җырчының җыелган кычытканнары беткән. Шуңа күрә җырчы тизрәк җылы көннәр җитсен дигән теләк белән яши. Тумыштан акча яратам, акча мине яратмый. Күпмәгелә тырышсам да бер тиенегә дә артмый. Әллә ниләр эшләп карыйм, кесәгә акча тулмый. Төн буе хыяллансам да нигәдер баеп булмый. Булмый инде булмагач, сабаларда тумагач. İçmezsem birer abıyam Kazanda oturmagaç. Bulmayınca bulmagaç, aktarışta tulmagaç. İçmezsem birer abıyam Suarda çaylık bulmagaç. Язның иң масштаблы һәм көтелгән вакыйгасына ТМТV каналы премияларын тапшыру тантанасына нибары 1 атна вакыт калды. Иң яхшы җырчылар, популяр хитлар бер сәхнәдә. 100дән артык номинант бары тик лаеклары гына премия статуэткасына ия булачак. Яраткан җырчың өчен җан атырга кил. Шулай ук татар шоу-бизнесының иң шәп артистлары кызыл келәмнән үткәнен үз күзләрең белән күзәтергә теләсәң, сәгать 3тә пирамида күңел ачу үзәгенә килегез. Грандиоз вакыйганың шаһиты булмый калма. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Сүз уңайыннан әйтеп үтәргә кирәк. Бу атнада шушы вакыйгага багышланган пресс-конференция узды. Әлеге чарада сезгә репортаж тәкъдим итәбез. 20 мартта ТМТV телеканалының премиясын тапшыру тантанасына багышланган пресс-конференция узды. Журналистлар каршында җавап тотучылар ТМТV телеканалының баш редакторы Лилия Кадырова, проектның режиссеры Ирина Алешина, тәмле көрәш тапшыруын алып баручы Булат Байрамов һәм премия номинантларының берсе җырчы Илсия Бадретдинова иде. Что ждет зрителя? Зритель окунется в атмосферу телеканала. Зритель побывает на кухне съемочной, узнает, как готовятся передачи, сам побывает героем, может быть, этих передач. ТНТV премиясе яшьләр форматында узачак һәм яшь артистларга эскә күтәрелер өчен бу бер баскыч. Җиңүчеләрне 45 номинациядә билгеләячәкләр. Иң яхшы җырчы, дуэт, халык мәхәббәте кебек классик номинацияләр арасында иң яхшы рингтон,
iTunes һәм Google Play кибетләрендә күп сатылган җыр номинацияләре дә бар. Билгеле, монда кызыклы номинациялар бар. Проект белән бәйле, TMTV телеканалы белән бәйле. Мәсәлән, әйтеп үтәргә кирәк, TMTV Production командасының төшергән иң яхшы клипы номинациясендә ир җырчылар көсенә аша, хатын-кызлар көсенә аша. Как мне известно, ваш телеканал, он молодой. И вы запустили TMTV Production. И как вы считаете сами, это не создает какую-то конкуренцию между собой? И вообще TMTV Production сам по себе не мешает ли работе над каналом, над самими передачами? Во-первых, не стоит рассматривать TMTV Production как конкурент TMTV, потому что TMTV Production, он наш поставщик контента, грубо говоря. И именно те клипы, которые прошли TMTV Production, они крутятся на нашем телеканале и популяризуют артистов, популяризуют сам продакшн. И поэтому нет никаких проблем, нам продакшн это не создает. TMTV премиясын һәм 16 елдан артык тарихы булган татар җыры фестивальләрен оештыручылар Барс Медиа эшлекле үзәге. Моңа кагылышлы сораулар да туды, ләкин оештыручылар барысына да җавап таба алдылар. Татар җырының инде 15 еллык тарихы бар һәм Татарстанда тиз арада әле татар җырының конкурентлары булмаячак. Без моны түгел беләбез. TMTV премиясын татар җыры белән чагыштырырга кирәкми. Алар икесе ике агымдагы проектлар һәм TMTV премиясында без татар җырында үзебезгә рөхсәт итә алмаган кайбер моментларны рөхсәт итәргә булдык. Һәм ул моментлар шул ук премияда бик ачык чагылачак. Менә теге дистәләгән еллар тәҗрибәсе булган фестивальләр белән, чаралар белән хәтта бәлки чагыштырып тору кирәк тә түгелдер, бәлки урынсыздыр да. Чөнки алар бер коллега кергән, баралар әкрен генә, монда шундый энтузиазм белән эш башкарыла. Тапшыру тантанасы башланыр алдыннан тамашачы танылган артистларны кызыл келәмдән якынрак күрә һәм фотога төшә алачак. Кызыл келәмдә узучыларны TMTV телеканалының алып баручылары Булат Байрамов һәм Айрат Ильясов каршы алачак. Миңа кызык, миңа андый экспериментлар эшли. Һәр алып баручы, минем уйлавымча, ул сценарий буенча гына сәйрәт иш түгел, ул импровизацияләргә дә, импровизацияләр белергә тиеш. Мәсәлән, машина чыккач тышкы кайфәтенә бәянергә мөмкин без. Киләсез инде. Ну, бераз гына әлбәттә юмор буларга тиеш, аның русча сүзе теге стёп диләр инде. 4 номинациядә дәгъва кылучы җырчы Илсия Бәдретдинова TMTV телеканалы турында фикерен белдерде. Менә миңа калса бик кызык булырга тиештер ди. Бу урысларда кызык кына сүз бар, взрыв мозга диләр. Менә шушындыйрак әйбер булырга тиеш бу, менә чатнап чыга торган. Әле бер кызык булсын әле, кирегез әле. Вдруг мин дә җиңермен. Кул чабырсыз, шапылдатып. Яраткан тамашачыбыз, без бар тик сезнең өчен эшлибез, сезне яратып эшлибез һәм әлеге көнне безнең иң кадерле кунагыбыз, безнең иң кадерле кешеләребез, ул сез, без сезне көтеп калабыз. Әлеге безнең өчен мөһим көнне бергә үткәрик. Бу бик кызыклы тамаша булачак. Иркенләп килегез, чөнки ул 1-2 сәгать генә бармы, 3 генә сәгатьтә түгел. Әле 4 сәгатьтән дә ким булмаячак әлеге тамаша. Иркенләп якыннарыгыз, туганнарыгыз белән килегез, бәйрәм ясагыз үзегезгә. TMTV премияләрен тапшыру тантанасына билетлар санаулы гына кала, ләкин өлгерергә мөмкин. Билетлар шәһәрнең кассаларында. Шоу-без тапшыруы сезгә өр-яңа клип тәкъдим итә. Бергәләп карыйбыз. Йомшак басып әкрен генә атылап барам тормыш була. Тирә-якка күз салгала, төрле төстәге уйлар. Артта яндырган күперләр, сулда кыя, уңда упкын әкрен генә атылап барам, хәерлегә булсын юлым. Артта яндырган күперләр, сулда кыя, уңда упкын әкрен генә атылап барам, хәерлегә булсын юлым. Яндырылган күперләрнең очкыннары күктән сүнгән. Әкрен генә барган юлда ниләр буласын кем белгән. Артта яндырган күперләр, сулда
Сулдак яуында упкан әкрен генә атлап барам, хәерлегә булсын юлым. Орта яндырган күперләр, сулдак яуында упкан әкрен генә атлап барам, хәерлегә булсын юлым. Әкрен генә адлаганда мин күкләрдән ярдәм табам. Йомшак басып алга таба, әкрен генә китеп барам. Арта яндырган күперләр, сулдак яуында упкан әкрен генә атлап барам, хәерлегә булсын юлым. Арта яндырган күперләр, сулдак яуында упкан әкрен генә атлап барам, хәерлегә булсын юлым. Әкрен генә йомшак басып атлап барам тормыш буйлап. Тирә-якка күз салгалап, төрле төстәге уйлап. Арта яндырган күперләр, сулдак яуында упкан әкрен генә атлап барам, хәерлегә булсын юлым. Арта яндырган күперләр, сулдак яуында упкан әкрен генә атлап барам, хәерлегә булсын юлым. Әкрен генә атлап барам, хәерлегә булсын юлым. Әкрен генә атлап барам, хәерлегә булсын юлым. Популяр артист диджей Радик ничек яши? Аның тормышында нинди үзгәрешләр? Ул кайчан өйләнергә җыена? Бу сорауларга җавапны киләсе репортажда табырсыз. Игътибар экраннарга. Сәлам дуслар, шоу-без тапшыруы Мәскәүдә ниһаятында без килеп җиттек. Бүген безне Мәскәү татарлары үзләрендә кунак итәчәкләр. Кем чакырды дисәгез, безне диджей Радик үзенә кунакка чакырды. Без әлегә аэропортта һәм берничә мизгелдән без аның янына китәчәкбез. Әлегә Мәскәүдән махсус репортажны рәхим итеп карагыз. Дуслар, без килеп җиттек. Инде безне диджей Радикның әти-әниләре каршы алды. Кызганычка каршы диджей Радик үзе килеп җитә алмады әле. Аның эшләре күп, каядыр чаба. Бүген бит инде Радикның үзенең студиясе ачылырга тиеш. Беләм, алдагы елларда сезнең студия безнең квартирада булган. Авырга туры килмәдеме? Гел сездә кешеләрдән туймый идегезме менә? Юк, кешеләрдән без туймадык. Чөнки без шундый сүз буенча яшибез. Кеше килсен, кайгы килмәсен. Без якты чырай белән каршы алабыз аларны. Башта булды, безнең йөкле торган бүлмәдә иде студиясы. Ана биргә күчте. Без инде эштән кайтып киләбез. Кибет янында мы булабыз белдә. Бер безнең подъездга җитмичә, бүтән подъезд янында иштәдегез Айрат ничек җырлаганны. Радикның киләчәген сез музыка белән күрәсезме? Менә яисә инде башка өлкәдә эшли башлау теләгән барлыкка килсә, сез ничек карар идегез? Күрәм, конечно, аның таланты зур. Ул аның белеме зур, музыкаль белеме зур. Мин аны күрәм, только музыка буенча гына. Бүтән эшләрдә аны күрә алмыйм. Дуслар, студияга барып җитәргә берничә генә мизгел кала, ләкин Радик безне каядыр алып килде. Нинди ресторанга алып килдең син безне? Хәзер без татар ресторанында Мирадж. Мин монда юл ашагына торам. Һәм кемгә 3 мәртәбә булмаса, 2 мәртәбә точно шәп кенә ашыйм. Тәмле ашлар ашап. Монда бик тәмле кухня, татар кухнясы. Һәм хәзер карарбыз шул кухняны. Анда эштә җылган минем якын дусларым. Әйдә, алайса киттек синең дусларың белән танышырга, Мәскәү татарлары белән танышабыз. Монда инде җылган якын дусларым. Һәм инде беренчедән хәзер сүзне бирәбез бу йортның хуҗасына Салеев Шамил Аббасовичка. Наконец получилось то, что мы хотели изначально сделать. Этот дом целиком, который построен для того, чтобы татарская нация, татарская умна города Москвы и там, других пускай регионов могли здесь встречать своих гостей. Здесь большой ресторан построили целиком татарский.
Айрат Сафин диджей Радикның студиясында ниһаят инде беренче тапкыр репетицияларын үткәрә. Без ниһаят инде Айрат Сафинның тормыш иптәше Гүзәл белән дә таныштык. Айрат, әйт әле, менә ни өчен Гүзәл безнең телекраннарга синең белән янәшәдә күренгәне булмады? Ну, шулай булып чыкты. Без бит Мәскәүдә торабыз. Вот. Минем концертлар Казанда уза, солянкалар инде шулай булып чыкты да. Ну, аның үзенеке дә теләге юк. Яласың әллә син? Юк, уялмыйм. Дуслар, әле Айрат Сафин һәм Гүзәлне котларга да була. Тиздән аларның кечкенә генә бәбиләре дөньяга киләчәк. Кем икән ул? Әйтегез әле. Кыз булырга тиеш. Ала куша, да. Да, икенче. Эш мәртәбә күрсәтте. Тәгәни нисек әйтелә үзи, кыз. Менә бу студия идеясы, барлыкка килү идеясы каян килде? Син, минем уйлавымча, менә бу студияны барлыкка килдерү өчен бик тырышкансыңдыр. Радикның хыялы иде, күптән инде с детства, яшьтән бирле ул шундый студия ясарга да. Вот булып чыкты шулай. Алла бирде. Элек инде менә студия булмаган вакытта җырларны, үзегезнең хитларыгызны каяларда яздырдыгыз? Элек аныкы үдә студиясы иде. Без анда яздырдык та, җырладык. Анда бүтән вот альбомнарыбыз анда чыкты үдә. Мин хәзер сезгә кыска гына сөйләп уздырам. Башта идея эшләде, студия үзенә. Менә идея бүтән артистлар бездә булды, җырлалар. Алсуа Абылханова да күпмәрдә булды, Гүзәлия дә булды. Бүтән Айка төркемнәре барысы да алар бездә идея җырладылар, җырлар яздылар. Ул әйтә шунда канда усаттагы булса иде урын, нинди булса студия эштә булса дип сөйләнеп, өметтәнеп яшәде. Мин уйлыймын, анарга зур киләчәктә нәтиҗә китерер, зур киләчәктә уңышлар китерер. Чөнки Мәскәүдә музыкаль студия ачу һәм дә Мәскәү татарларына музыкаль яктан булышу ул бик каты зур эш дип мин саныймын һәм дә Радикка уңышлар телимен шушы башлап җибәргән зур эшендә. Студияның киләчәген ничек күрәсез? Барса дөньялар яхшы булып торса, студияда монда күп артистлар да, җырчылар да булыр. Бу студия зурая барыр, Алла бирсә, и яхшы гына әйбәт җырлаучылар табылыр. Мош шундый дөнья изенә чыгара торган җырчылар да килеп чыгарга может. Радик ул алынса, ул эшли. Радик белән күптән эшлисең, дуслар да бит инде сез. Радикны бөтенесе мактый, молодец, әфәрин диләр. Менә син аны якын белгәч инде бардыр инде аның минус яклары да. Минус яклары бар да. Сынга кала ул часто. Поездга сынга кала, самолетка сынга кала, это аның конёгы. Дуслар, Мәскәү татарлары нәкъ шулай ял итәләр. Татар көйләренә, җырларына күмеләләр. Һәм инде гел шулай җыелышып, үзләренең төрле матур татар көйләрен искә төшереп, бергә җырлыйлар һәм ял итәләр. Әйдәгез әле егетләр, бергә! Диджей Радикның кунаклары ял итә. Әлегә безгә Радик инде үзенең тавыш яздыру студиясе буенча экскурсия үткәрергә ризалашты. Менә бу бүлмәдән башлап җибәрсәк, син ризамы? Әйдә, киттек. Монда без тавыш яздырабыз, безнең җырчылар бу микрофонга җырлыйлар, һәм музыкантлар монда тавыш яздыралар. Һәм мөмкин монда төрле зур группаларны яздырырга. Бу инде акустический комната була бездә. Радик, менә синең бер-ике инструментың инде урын алганнар, гитара һәм монда аккордеон. Бу коллекцияң тулыландырачакмы әле? Бу бүлмәдә
ике генә инструмент һәм инде аппаратный бүлмәсендә тагы анда бар гитаралар, баяннар, аккордеоннар, флейта, губная гармошка. Һәм инде шул коллекцияны мин киләсе вакытта Алла белсә күбәйтәчәкмен. Ә син менә бу инструментларда үзең уйный беләсеңдер бит инде? Әйе, мин төрле инструментларда уйный алам. Сарман буйлары. Дөрестән дә уйный беләсең икән, Баянда инде профессионал түгел, минем образованием. Уйнарга пианода, фортепиано һәм баянда мин шулай гына инде. Үзеңчәлектән генә инде. Әйе. Радик, монда синең бөтен дипломнарың җыелган. Ничә ел эчендә җыеп өлгердең менә буларны? Монда бөтен түгел, күбесе элеп өлгермәдем. Киләчәктә Алла белсә Монда инде аларны урнаштырачаксың, әйме? Монда иң зурсы карап тора, менә монда иң яхшы диджей дигән исем белән бирелгән диплом. Кайчан алдың син? 2010 елда TMTV Tatar Music Awards Tatar Music Awards номинациясе иң яхшы диджей. Менә мосы турында сорыйсым килә. Ни өчен Айрат Сайфинның дипломы синдә саклана? Элементарно ул үзе китерде монда. Һәм без элдек шушы почетный урынга. Радик, инде хәзер синең белән без менә шундый бер кызыклы урынга килеп җиттек. Кая без менә аңлат әле безнең тамашачыларга. Без әле аппаратны бүлмәсендә монда студияның йөрәге, бөтен аппаратура, компьютерлар, синтезаторлар монда бу бүлмәдә без инде аранжировкалар ясыйбыз, көйләрне яздырабыз. Син бу аппаратураны еллар буе тупладыңмы, яисә инде студия ачылышына яңа аппаратура кайттыңмы? Шул аппаратура арасында бар яңа да аппаратлар һәм еллар буе, бер 10 ел буе тупладым. Да, бик күп аппаратура. Радик, алда көннәрдә инде синең зур грандиоз планнарың бармы, проектларың бармы? Алар турында безгә сөйләп үз әле. Планнарым бик зур һәм алар турында киләчәктә белерсез. Казан Мәскәү арасында бик яширсең, Казанда күбрәк тә буласың кебек, әйме? Шундый теләк барлыкка килмәдеме? Мәскәүдән Казанга күчеп яшәргә Казанда. Мин Казанны бик нык яратам. Татарстанны да яратам. В общем, теләгем бар иде. Дөресен әйткәндә Казанга килергә, анда эшләргә. Ләкин Мәскәү минем өчен, мин Мәскәүдә туып үстем. Шуңа күрә инде Мәскәүдә миңа уңайлырак, бу минем туган як. Радик, тиздән инде туган көнеңне билгеләп үтәчәксең. Нинди планнар менә шул туган көнне каршыларга? Планнарым шул, яңа җырны яздырырга һәм инде дуслар белән җыелып ресторанда күңелле генә үткәрергә туган көнемне. Һәм инде бу студияда җырны ясыйм. Әлеге дә баягы давай поженимся тапшыруына кагылып китик. Син инде аның теге йылдызына әйләндең. Чакырмыйлар менә сине тагын шул тапшыруда 3нче тапкыр катнашырга. Пока чакырмадылар. Һәм ләкин чакырсалар, Алла белсә, обязательно барам. Менә Роза Сәбитова белән аралашасыңмы? Я инде аның кызы белән булса да. Алар белән аралашам һәм минем өчен һәм алар өчен бик яхшы пиар иде булды. Шул передача арты. Радик, яшь бара, өйләнергә кирәк, әле аның турында уйлаганың бармы? Һәр көн уйлыймын шул турында, шул вопрос турында. Инде әле инде студияны ачтык, әле тагын да бераз яхшырак кына уйлыйм. Аның турында кирәк инде, конечно. Кызың бармы соң? Кызым бар. Кайсы яклардан, каян алып таптың менә үзеңә тиң ярыңны? Безнең яклардан Мәскәү. Татары. Ничә ел йөрисез, ничә ай йөрисез әле менә әйт әле. Күптән түгел бугай, минем теге информация буенча. Күптән түгел. Әти-әниләрең белән танышмысың ул? Әйе. Радик, әйдә инде алайса менә монда аппаратура артында утыргач, син безгә бәлки ничек булса да кабызып, яисә инде ничек эшли икән бу аппаратураны, шуны күрсәтерсең? Хәзер күрсәтәм. Әйдә. Дуслар, диджей Радикның микслары ничек барлыкка килгәнен беләсегез килсә, хәзер рәхәтләнеп карагыз. Ул сезгә менә монда мастер-класс үткәрәчәк. Диджей Радик, әйдә!
Бәхетле бул иркем, бәхетле, һәм мине эзләмә. Дуслар, менә шушы моментта без Мәскәү мәшараларында ахырына якынлаштык. Диджей Радик белән без саубуллашабыз. Ул сезне Килегез кунакка безгә студияга. Мәскәүгә чакырып кала. Һәм дуслар, пока-пока! Шуның белән бүгенге яңалыклар тәмам. Моңаймагыз. Тапшыру бетү белән без бары тик сезнең өчен икенче яңалыкларны туплый башлыйбыз. Күрми калма, һәр якшәмбе кичке 8дә шоу-без тапшыруы сезне зәңгәр экраннар алдында көтеп кала. Шулай ук сез безнең ВКонтакте официаль төркемебездә һәм Instagram челтәрләрендә яңалыкларны күзәтә аласыз. Ә әлегә сау булашабыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.